1 июнь мәгълүматлары буенча Татарстанда 1,5 миллион кеше социаль ярдәм ала. Моның өчен федераль һәм дәүләт бюджетыннан барлыгы 22 миллиардтан артык акча каралган. Безнең Саба районы буенча гына да халыкны социаль яклау бүлеге аша 13 мең кешегә 18 төрле түләүләр белән 8 миллионнан артык финанс ярдәме таратыла. Җәй башыннан Татарстан Россиядә беренчеләрдән булып максатчан ярдәм күрсәтү программасын сыный башлады. Сүз 3 яшьтән 7 яшькәчә балалары булган аз керемле гаиләләргә исәпләнгән акчалата ярдәм турында бара. Бу хакта тулырак Раилә Галявина хәбәрендә. Саба районы социаль яклау бүлегендә хәзер эпидемия вакытында халыкны алдан язылып кына кабул итәләр. Кирәкле мөһим сораулары туганнарга җаваплар шулай ук телефон ашагына да бирелә. Ә инде күпчелек барлык тиешле түләүләрне электрон рәвештә гаризалар калдырып эшләүнең җиңеллеген аңларга өлгерде дияргә кирәк. Бу көннәрдә материаль ярдәмнәр түләү бүлегендә эшләүче белгечләр яңа төрле гаризаларны карый, кабул итә башладылар. Ул 3 яшьтән 7 яшькәчә балалары булган аз керемле гаиләләргә кагыла. 3 яшьтән 7 яшькә тикле булган балаларга төленә торган яңа төр выплатаны дагын әкренләп кабул итә башладык. Июнь аеннан башланып китте заявлениеларны кабул итү. Бүгенге көндә күп балалы семьяларны, 5тән артык балалары булган семьяларны аерым запись белән кабул итәбез, чөнки инде бу семьялар аеруча внимание сорый. Ләкин бүтән семьялардагы шушы яшьтә булган балалары булган семьялардагы яисә язылып, яисә электрон рәвештә, электрон бит инде ул җайлары өйдән дә чыгып торасы түгел, урынында гына җибәрәсең, китә. Портал аша килгән заявлениеларында, булай килгән заявлениеларда бер чиратта карыйбыз инде. Олуяз авылыннан Анастасия Хурамова нәкъ менә шушы пособиегә гариза калдырырга бүген язылып килгән. Аның 7 баласы бар. 2 улының яше яңа төр түләү критериена туры килә. Әни кеше бу акчаларны ала алсак, гаиләгә зур ярдәм булыр иде дип сөенә. Да, это поддержка, любые деньги, поддержка для семьи. Семья большая. Бу пособие июнь аеннан мөрәҗәгать иткәннәргә соңгы 6 ай, ягъни гыйнвардан июньне кертеп җыеп түләнә. Һәм конкрет сумма исәп-хисап счетына күчкәнче гаиләнең кереме ныклап исәпләнә. Барлык тиешле документлар ведомстволар арасында запрослар ясатып алына. Монда әти-әнинең рәсми эштә эшләүе иң мөһиме булып тора. Шул очракта гына керемнәр, салым, пенсия фондларында күренәчәк. Ә кеше электрон гаризаларда үзенең уртача хезмәт хакын күрсәтеп яза. Кеше үзенең доходын әлбәттә түгел сумма яза алмый бит инде ул инде аңлашыла. Ул средний үзенең доходын куя. Программадан үтеп китсен өчен заявлениесе, чөнки доходка бәйле бит инде әйткәнемчә, ләкин заявление каралганда доходны без запрос белән алачакбыз. Кешенең базада булган түгел доход алыначак. Ул куйган сумма түгел инде. Халык теленә Путин акчасы 33 мең дип кирип киткән әлеге пособиегә 3 яше тулып киткән һәм 7 яшькәчә балалары булган һәр кемдә гаризаны калдыра ала. Аның инде тию тимәвен әти-әнинең 2019 елга 12 ай хезмәт хакын, милек керемнәрен кертеп, белгечләр үзләре исәпли. Ул прожиточный минимумның яртысы булачак инде. 9200-дән артыграк безнең прожиточный минимум 4700 тирәсе. Ул инде җыелып түләнелә торган була беренче аенда. 33 меңгә якын була инде. Бүгенге көндә райондашларыбыз актив рәвештә электрон портал аша гаризаларны инде яза башлаган. Бүлек мөдире Фирдәүс Галиева сүзләренә караганда, алар һәр иртәдә 30дан 60ка кадәр шундый мөрәҗәгатьләрне күрәләр һәм аларның барысы да үз вакытында карала. Хәзерге көндә без портал аша шушы государственный муниципальный услуга аша 120 заявление кабул иттек инде. Аларны көн сайын көнлекне эшкәртеп барабыз инде. Заявлениеләр 10 көн эчендә каралырга тиеш инде. Әгәр дә инде доходлар нияр тагын бүтән җирле организацияләрдән әйберләр килеп бетмәсә, 20 көн эчендә карала торган әйбер инде. Аннары һәрбер
неге заявительге өзебезнең ниләрне җибәрәбез инде, теге ответларны җибәрәбез инде. Бу төр түләүләр буенча бүгенге көнгә 22 гаризага пособие инде билгеләнгән. Шулай булгач эш кузгалды дияргә кирәк. Ә гомумән алганда гаризалар агымдагы елның 1 декабренә кадәр кабул ителә. Сораулары туганнарга 22817, 22818, 22819 телефоннарына мөрәҗәгать итәргә кирәк.